Hayırlı günler, hürmetli rayondaşlar. Arılar mısınız, hürmetli Kıraşın kardeşlerimiz? Bayram bilen. Hürmetli konaklar, koytkan konaklar, rayondaşlar. Bugün mene zor bayram. Indi Kazanski, Temte bayramı deb aytaylik. İhlas көңелдән шушы dini, pravoslav dininde bulgan үзебезнең милләттәшләребезне, райондашларыбызны, килгән кунакларны, Тәмтә авылы халкын котлап китәсе килә. Всех православных поздравляю с Днем Казанской иконы Божьей Матери. Желаю всем мира, здоровья, крепкого, чтоб мы живем вот в великой нашей стране, нашей республике многонациональной, и все наши народы, православные, мусульмане и другие, кряшины и другие, наши жители района, жители республики, все вместе в мире и согласии, единстве проживают. Поэтому мы этим отличаемся, поэтому всем желаю здоровья, мира. Сегодня мы благодарны руководству нашей республики, конечно, Рустаму Нургалиевичу. Сегодня мы живем в прекрасной республике, работает много национальных программ, федеральных проектов, республиканских программ. Конечно, огромные слова благодарности нашим депутатам, правительству республики. А самое главное богатство — это наши жители, трудолюбивый народ. Мы очень гордимся своим народом, поэтому сегодня вот Казанский — это большой праздник для района и для села Тямти. Историю уже рассказали, показали, поэтому желаю всем артистам, спортсменам и жителям, гостям хорошего праздника. Инде вы все знаете, вот идет специальная военная операция. Наши земляки, наши бойцы сегодня защищают нашу страну от нацизма. Они защищают и выполняют свой воинский долг перед Отечеством. Поэтому всем родителям, которые воспитали достойных вот сыновей, желаю, чтобы наши ребята вернулись живыми и здоровыми. Быелгысы ел һәммәгез дә белә, халыклар бердәмлеге елы. Без инде менә төрле милләт Россиядә, илебездә шушы халыклар бердәмлеге елы. Инде ул илебез президенты указы нигезендә расланып, ел дәвамында бик күп төрле чаралар уза. Үзебезнең төрле милләт вәкилләре, халкыбыз дини һәм инде милли бәйрәмнәрне, гореф-гадәтләрне менә шушылай матур итеп бергәлектә үткәрә. Православ динендә, ислам динендә, менә башка диндә булган милләттәшләребез, шуңа күрә инде һәммәгезгә дәген иң мөһиме телим шушылай дус, матур бергәлектә барлык бәйрәмнәрне матур итеп үткәрергә, яшәргә, эшләргә. Инде Тәмте җыены шулай бит ул үзенең менә шушындай матур таңга хәтле бара торган шушы Сабан тойы Тәмте җыены, Казанский җыены белән аерылып тора башка бәйрәмнәрдән. Шуңа күрә монда җыр, моң, чистага хәтле көрәшә торган шушындай матур көрәш шулай бит. Шуңа күрә инде бүген матур шушындай бәйрәм карарга насип булсын. Барыгызга да уңышлар, саулык, сәламәтлек, гаилә бәхете, илләребез, дөньяларыбыз тыныч булсын. Бәйрәм белән барыгызны да. Рәхмәт.